Assalamu alaykum muhtaram milletteşler, siz Tatarlar tapşırın qarısız. Türlü tübeklərdə yaşayışı milletteşler xalqımızın ırf-ədətin, mədəniyyətin, tilin saqlab qalığı üçün şaqtı işlər başqara. Alarını bizning tapşırığımızda yaqtırta. Bugünkü programmada Müxlisə Bubu'nun 150 yıllığı oңайından işraşular. Müxlisə Bubuy bütün dünyaya tanılған şəxs, onun işçiliği hər şaq devam etdilə. Bugün də dilimizni, ğırf-ədətlərimizni saqlaw boyunca шығышлар яңгырый. Udmurtiyaның Yağan avulunda xalqımız yaşayışı. Mında bik yaxşı yer, otanı pişəni desən də bik yaxşı yer gələtdik. Oralaşıb bek, Allah'a şükür, Allah'a şükür yaşasın Tatarlar bilen. Talma Tatar avulunda balalar bakçası. Mında bik matur жылы, bütün oyunçuklar яңа, воспитательләр дә миңа ошады. Оренбург өлкәсенең татар телен өйрәнүче укучылар сынатмый. Олимпиадаға әзірләнгәндә татар әдәбиятын мен өйдә укыйм, грамматика буенча миңа әнием ярдәм итә. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Казанда татар хатын кызының җәмгыятьтә тоткан урыны хакында фикер алыштылар. Анда катнашучылар Müxlisə Bubuy исемендәге татар хатын кызлары клубының беренче әгъзалары исемлегенә кертеләчәк. Шара мәгърифәтче, мөгаллимә, ислам дине белгече Müxlisə Bubuyның 150 еллыгына багышлана. Гомумән мондый очрашулар Казан кооператив институтының татар мәдәнияте үзәгендә даими рәвештә узачак дип җиткерә оештыручылар. Вакыйга урыннан Динара Хабибуллина. Татар дөньясы өчен әһәмиятле булган үзенчәлекле экспонатлар, бөек татар шәхесләре сурәтләре тупланган альбом. Улар барысы да Россия кооперация университетының Казан кооператив институтында. Бүген милли рухтагы түгәрәк өстәл җыелышында алар тагын бер яңа проектны нигезләделәр. Müxlisə Bubuy bütün dünyага танылган шәхес, аның эшчәнлеге һәр чак дәвам ителә. Бүген дә телебезне, гырыф-гадәтләребезне саклау буенча чыгышлар яңгырый. Татар клубы әгъзалары үзәккә куелган мәсьәләләр буенча үз тәкъдимнәрен җиткерделәр. Müxlisə Bubuy ул татар хатын кызлары арасында беренче казыя булган. Бәлки шуның белән җәлеп иткәндер. Аннан соң аның быел тууына 150 ел. Менә без шуңа күрә аның Müxlisə Bubuy исемен бирергә булдык. Müxlisə Bubuy заманында күтәрелгән шулык тел, гырыф-гадәтен саклау. Ул бездән соңгы буыннар да шуны сөйләячәк. Müxlisə Bubuy кебек ханымнарның эшчәнлеген үрнәк итеп алып, бүгенге яссылыкка итек 21 гасыр яссылыгына куеп эш юнәлешләрен алып барырга кирәк. Нинди генә җилләр исә дә. Менә безнең максат бүгенге көндә татар мәдәният үзәгенең шуннан гыйбарәт. Хатын кызлар ничек үз урынын таба алалар, ничек алар камилләшә алалар, ничек алга бара алалар. Монда бит инде җаваплылык, монда гаиләне саклап калу, авылны саклап калу, телне саклап калу, тәрбия, әхлак балаларга бирү. Менә бөтенесе бүгенге көндә, бүгенге мөхиттә бик актуаль сораулар бу. Безнең өчен бу бик зур дәрәҗә, безнең өчен бу бик зур горурлык. Безнең клубыбыз шундый олуг, шундый мөхтәрәм хатын кызның исемен йөрткән. Һәр бер билгеләнгән юнәлешнең аерым нәтиҗәсе булсын, һәм дә безнең клубыбызның әгъзаларының саны артсын иде. Татарстан Республикасы президенты каршындагы мәдәниятне үстерү фонды башкарма директоры Нурия Хашимова үз чыгышында бүген татар хатын-кызлары клубы эшчәнлегенең зур әһәмияткә ия булуын ассызыклады. Монда берсеннән-берсе безнең зур шәхесләребез, тырыш булган ханымнар утыралар. Чыннан да безнең республикабыз шул кадәр бай, шул кадәр шундый шәхесләргә һәм аларны без хөрмәтләргә, кадерләргә тиеш, алар турында күбрәк сөйләргә тиеш, алар турында күбрәк чаралар булдырырга тиеш һәм безнең киләчәк буынга biz аларның менә Müxlisə Bubuy турында сөйлибез бит. Алар да менә шушы дәрәҗәдә тарихта шушындый эшләре, хезмәтләре, үзләренең гамәлләре белән калырга тиеш дип уйлыйм мин. Чарада 2-нче татар гимназиясе укучылары да катнашты. Аларның чыгышында аерым бер мөхит тудырды. Ак каенга кунган ак күгәрчен гөрли кагына да уйнап ишеп китә, син яшәгән Гаҗәеп булды очрашу. Күп мәгълүматлар алдым, яңалыклар ишетелде. Гомумән, мондый очрашулар әле еш булырга тиеш һәм кирәкле эш ул. Күбрәк проблемалар татар теле турында. Үзебезнең телебез югалмасын өчен бик күп сүз булды. Шуннан да ул бик мөһим
тема. Институтларда менә мондай чаралар булырга тиеш. Ул татар клублары һәрбер институтта ул инде ниндидер конкурслар, фестивальләр, ниндидер ниләр белән генә түгел, именно шуның чишмә башы булырга тиеш клубы. Үзебезнең телебезне, гореф-гадәтләрне шушы клуб аркылы балаларга тәрбия рәвешендә биреп барырга кирәк була инде бу. Бу дөрес тә эшләнгән эш. Без инде күптән ул кооперация институты белән бердәм матур итеп эшләп киләбез. Безнең студентлар бу институтта белем алалар. Һәм әлбәттә инде бу чараның башланып китүенә инде Алсурстанга мин бик зур рәхмәт әйтерем, аның башлаучыларына, Флюро ханымга һәм килгән кунакларга. Әлбәттә ниндидер зур артистларны без сәхнәләрдән каяндыр барып кына күрәбез, ә монда һәрбер артист белән очрашу, һәрбер язучы белән очрашу, академиклар белән очрашу. Ул менә шушы чаралар аркылы күбрәк сеңеп кала балаларга. Алдагы планнарыбыз кайбер дәресләрне татар телендә дә кертә башларга, ана телендә дә белем алсыннар студентларыбыз дигән фикердә торабыз. Менә шушы эшне дә эшләмәкче булабыз. Түгәрәк өстәл утырышы истәлекле бүләкләр бирү белән төгәлләнде. Мәгърифәтче, мөгаллимә, ислам дине белгече, татар кызлары өчен беренче мәдрәсә оештыручы күренекле җәмәгать эшлеклесе, педагог Мөхлисә Бубы исемендәге татар хатын-кызлары клубы очрашулары Казан кооператив институтының татар мәдәнияте үзәгендә айга бер мәртәбә узачак дип планлаштырыла. Нәтиҗәле булсын. Динара Хәбибуллина, Татарлар, Казан. Яган авылы Удмуртияның иң гүзәл җирендә урнашкан дисәк, бердә ялгыш булмас. Ак кайыннар кушаклаган аны диләр монда гомер итүче милләттәшләребез. Аларны үз вакытында төрле язмышлар алып килгән бу җирләргә. Кайчандыр милли тормышта кайнап торган, хәзер күбрәк дини мәҗлесләрдә, бәйрәмнәрдә генә очрашып аралашалар икән. Бердәмлекләре югалтасылары килми. Милли мәдәни мөхтәрият җитәкчеләре белән очрашуда әнә шундый фикерләр яңгырады. Яган атамасы удмурт телендә суйыр, урман тавыгы дигәнне аңлата. Авыл Удмуртия табигатының матур бер почмагында ир суына 2 елга кушылган урынга сыенган. Язларында кайбер урамнары су астында калгалый. Хәер, без барганда әле авылда кар ята иде. Ә күзләрне исә карның түгел, кайыннарның аклыгы камыштыра. Авылда алар такташ язганча: "Калмый синең арттан, кая барсаң узатып баралар." Күпер аша узганда мәчет күренеп кала. Иске, яңа йортларны узып, татар урамын эзләп табабыз. Хәдүн ага Азаматов халкыбызга хас кунакчылык белән өйгә дәшә. Яганга аны әле сабый чагында болгавыр еллар җиле ташлый. Әтисе хуҗага Актаныш районының Әтәч авылыннан гаиләсен ат арбасына утыртып, кулаклаштырудан качып бирегә килеп чыга. Хәдүн Азаматовка ул чакта 5 яшь була. Башта землянка казып яшиләр. Аннары әтисе Әгерҗе ягыннан амбар сатып алып кайтып, шуны йорт итеп утырта. 3 бала арасында Хәдүн ага иң улысы. Шушында мәктәпкә китә, русча укырга туры килә. Җеп эрләү җайланмасы әниләр өчен хыял иде. Кулларыннан урчык төшмәде дип искә ала ул. Яган мәдәният йорты музее экспонатлары арасында Хәдүн аганың маңгай тире тамганы да бар дияргә була. Нәкъ шундыйда балта кайрарга туры килә. Сугыш елларында яшьтәшләре кебек ул да авыр хезмәткә җигелә. 43 елда 7 классын бетергәчтен шундук эшкә кемне кайда, кайсы берсе ремесленный училищега киттеләр, кайсы берсе ФЗОга, безне 5-6 малайны стеляркага, лесозаводта бар стелярка. Раненый ятырга, операция ясарга, тумбочкалар прикрыватный, ул шаны госпиталь Әгерҗедә бер 2 госпиталь булгандыр. Малыпурге тоже бер 2 госпиталь булган, санаторий, монда Пугачевский санаторий, анда полностью под госпиталем был. Авыр булса да түзгәннәр, азык-төлеккә карточкалар бирәләр. Безнең өчен шул мөһим иде ди ул. Сугыштан соң да урман эшкәртү заводында эшләвен дәвам итә, машина йөртә. Аннары белем алып Ижауга күчә. Лаеклы ялга чыккач кире үскән авылына кайта. Хәдүн ага истәлекләрен барлаган арада чырдашлары мәдәният йортына килә тора. Әби апалар очрашуга дәшкәнгә куанып атлый. Кулларында үзләре пешергән мич ашлары. Шулай җыелулары беренче тапкыр. Дөрес, милли хәрәкәт күтәрелгән елларда яган татарлары тормышы да җанланып алган булган. Үзешчәннәр коллективы тупланган, концертлар куйганнар. Разита апа шул чакларны сагынып искә ала. Яганга үзе 1978 елда Кама сусаклагычы төзелеп, авыллары су астында калгач күченә.
Elhamdülillah, mında bik yaxşı yer, otana pişeni desen de bik yaxşı yerge eləkdik. Oralaşıp bek, Allah'a şükür, oralaşıp yaşadık tatarlar bilen. Oraza vakatlarında da oğuz açtırıyorlar, varsa da Allah'a şükür, var da oğuz açtırıyorlar, meşitler geziriyorlar. Meşit salı da iyi, suyundirdi. Aslında doğru yardımlaştık Allah'a şükür onda da. Kadir bütünesinin de iyinde televizör, Kozanın aşağısın, Kozan söyley tatarsa, Ufan aşağısın, Ufa söyley. Kadir kişiye kirip söyleyip oturuyorlar yok. Уртаклашыр хатирәләр күп, яңалыклар да бар. Китапханәдә татар көнкүреше пышмагы ясап куйганнар. Роза Салих кызы Синтиякова тырышлыгы белән. Шактый экспонатлар туплый алган. Сандык төпләрендә ятканчы биредә булсыннар ди. Шактый үз гаиләсендә сакланучы кадерле истәлекләр. Менә бу ясалган балыкның позвоночнигыннан ясалган. Менә Сәүдәгәр булган бабасы Халиктән калган дисбе. Тагын да борынгырак истәлек. Улы музейларда да сирәк очрый торган калай конфет тартмасы. Романовлар династиясенең 300 еллыгына багышлап чыгарыла. Бабасы Казаннан алып кайта. Семейный реликвия бу. Монда булган Монпассия конфет. Бабаем минем Баржыдан туган әнкәй ягыннан ул җирдә сатучы булып җирдә. Казанга, Сарапулга, Красный Борга, Алабыгага барып җирдә. 500 йортка Баржының бер бабай беләдер урыс телен. Аннары әнкәйләр монда тотты документлар, жаңадан тоттылар сәдәпләр. Музей пышмагын киңәйтергә исәбе. Шуңа да Роза ханым җыелган халыкка да кирәге калмаган иске әйберләрне ташламауларын, биргә китерүләрен сорый. Удмуртия татарларының милли мәдәни мөхтәрияте рәисе Яганда милли тормыш кабат жанланып китәр, җирле бүлекчә барлыкка килер дигән өметтә. Китапны без мәчеткә бирәбез. Сезнең мәчеттә бу шундый кирәкле китап булып үз урынын табар дип уйлыйбыз. Милләттәшләребез Сабан туйны яңартуны сорыйлар. Районда ул эшмәкәр Альберт Әхкәмиев тырышлыгы белән озак еллар уздырылып килде. Аның кебек милли жанлы эшмәкәрләр юк диярлек шул дип уфтаналар. Әмма Яган авылы кергән муниципаль берәмлек җитәкчесе үз кешебез колашны киң җәеп булмаса да уздырырга тырышырбыз ди. Аксакаллар әйтсәләр дә без битендә татар халык ничек менә зур кешеләр әйткәчтен без аның тыңларга тырышабыз. Үзебезнең может быть эшләбесе дә килмәсәк булса, но зур абыйлар әйткәчтен аның тырыш сүзләрен безнең бит нәселдән шулай килә битендә татарлык кешеләрдән. Барбер эшләргә тырышырбыз. Бәләкәйне берәр инде Сабан туйны чыгара барбер тырышырга булдырырга кирәк булыр инде. Халык та кулыннан килгәнчә булышачагына шикләнми. Яганда татарларны аз дип булмый. 1500 кешенең 300 милләттәшләребез. Күрше булып гомер кичерүче удмуртлар, руслар алдында да абруйлары зур. Татарларның үзара ярдәмләшеп яшәүләренә сокланалар. Яган тарихында эзләре якты. Диварда сугыш каһарманнары арасында милләттәшләребез дә бар. Кызыл төстәге байракта да яганлылар каннарын куйган бабаларының исемнәрен үз куллары белән чигелгән тукыма кисәкчекләреннән теккәннәр. Очрашуда өлкәннәр генә. Яшьләребез эштә бит диләр. Хәер, авылда алар күп тә түгел. Эш табу кыен булу сәбәпле шәһәргә тартылалар. Әбиләр оныклары белән туган телдә сөйләшергә тырышалар икән. Республикада чыгучы татар басмасында укып баралар. Бу очрашудан соң алдыручылар артыр мөгаен. Аралашу табын артында дәвам итә. Сөйләшер сүзләр бетмәс кебек. Яганда җирле милли бүлекчә оештыра алсалар, эшләре дә булыр. Удмуртиядән Нәзир Нагманов, Фәнзилә Зиятдинова, татарлар тапшыруы. Хөрмәтле тамашачылар, сез татарлар тапшыруын карыйсыз. Программабызның икенче өлешендә. Талны татар авылында балалар бакчасы. Монда бик матур, җылы, бөтен уенчыклар яңа, воспитательләр дә миңа ошады. Оренбург өлкәсенең татар телен өйрәнүче укучылар сынатмый. Олимпиадага әзерләнгәндә татар әдәбиятын мин өйдә укыйм, грамматика буенча миңа әнием ярдәм итә. Тапшыруыбыз ахырында тарихи ватан сәхифәсе. Хәзер юлыбыз Төмән өлкәсенә. Милли мәгарифтә эшләүче хезмәткәрләр татар телен һәм мәдәниятен балалар бакчасыннан ук үстергә кирәк дигән фикердә. Күп кенә авылларда балалар бакчасы бөтенләй юк диярлек. Талмы татар авылында аны бик озак көттеләр һәм ниһаять хыяллары чынга ашты. Бу куанычлы хәбәр.
Мәктәпкәчә яшьтәге балаларга этномәдәни компонентлы белем бирү хакында киләсе язмада. Бу көнне элек балаларын күрше Шикча авылына йөрткән әти-әниләр балаларга караганда да ныграк көттеләр. Балалар бакчасы төзекләндерелгән иске мәктәп бинасында урнашкан. Открываем после многих лет, скажем так, неиспользования вот этих площадей. По той причине, что на тот момент это было не актуально, сегодня это становится актуальным, и мы продолжаем эту работу. Поэтому сегодня открываем этот детский сад на 50 мест, и, как вы уже тоже слышали, с 1 сентября мы откроем здесь и группу, в которой будут ходить детки с 2 лет. Мы сейчас находимся в цехе готовой продукции, полностью оборудование подключено. Нәниләре уйнаган арада әти-әниләр балалар бакчасының азык-төлек, кер юу, йокы, киенү бүлмәләрен карап чыктылар. Барысы да уңайлы. Рузилә Файзуллина Талма авылында 3 ел балалар бакчасы ачылуын көткән. Инде без бик шат. Малайларым яратып торып йөриләр, мин уйлыйм. Монда бик матур, җылы, бөтен уенчыклар яңа. Воспитательләр дә миңа ошады. Балалар яңа уенчыкларын карый. Руслан Сайфуллин әле яңа дуслар тапмаган. Ул үзенең беренче кул эше белән мәшгуль. Раньше другой садик ходил, а я тут первый раз. Талма авылында күбрәк татарлар гомер итә. Бүген балалар милли киемнәрдә. Этномәдәни компонент балалар бакчасы программасының үзенчәлеге. Ул Шикча мәктәбенең этномәдәни компонентлы бүлекчәсе. Ялотар районының Яңа Тиял авылында балалар бакчасында яңа көн шулай ук татар җырлары һәм шигырьләреннән башланды. Монда тәрбияләнүче 44 бала да татар гаиләләреннән. Шуңа да туган тел мәсьәләсендә каршылыклар юк ди педагоглар. Безнең бакчабызда балалар сөйләшәләр татарча. Чөнки үзләренең өйләрендә, семьяларында алар татарча гына сөйләшәләр. Төмән өлкәсендәге татар этномәдәни компонентлы мәктәпләрдән аермалы буларак, төбәк балалар бакчаларында милли мәгарифкә игътибар азрак бирелә. Беренче чиратта профессиональ кадрлар әзерләргә кирәк ди белгечләр. Без бит чын татарлар, Төмән өлкәсендә яшәүче татарлар, алар чын мәгънәсендә татар халык. Төмән өлкәсендә рәсми рәвештә татар этномәдәни компонентлы балалар бакчалары юк, әмма алар мәктәп бүлекчәләре булганлыктан педагоглар халыкның мәдәни үзенчәлекләрен исәпкә алып, балаларны программага әзерлиләр. Ләйсәнә Сыдриддинова, София Хайруллина, татарлар, Төмән өлкәсе. Оренбургтан да куанычлы хәбәр алдык. Алар Казанда татар теле һәм әдәбиятыннан узган төбәкара олимпиадада катнашканнар. Туган телен укучылар сынатмады, диплом ияләре булдылар дип җиткерә хәбәрчебез Фируза Әбсәләмова. Кызларны җирле татар мөхтәрияте дә игътибарсыз калдырмады. Рәхмәт хатлары һәм бүләкләр бөтен Россия олимпиадасында җиңүче 10 укучыга һәм аларның укытучыларына тапшырылды. Бөтенебез үзебезнең телне яратабыз, мәчетләргә йөрибез, газетлар шулай ук алабыз. Татарча. Алия Сайфуллина Чоганлы мәктәбе укучысы. Казанда узган татар теле һәм әдәбияты буенча 3нче төбәкара олимпиадада да җиңүчеләр рәтендә. Земфира Сайфуллина Чоганлы мәктәбенең татар теле һәм әдәбияты укытучысы. Чирек гасырлы стажлы педагог. Оренбург өлкәсендә укучыларда татар рухын уяту, татар телен үстерү өчен олимпиадаларда җиңүчеләрне тантаналарга чакыралар. Аларның берилеше Әсәкәйдә үткән Охисләр фестивалендә бүләкләнде. Кичәне дә татар теле әдәбияты буенча Казанда узган 3нче төбәкара олимпиада җиңүчеләрен бүләкләүдән башладылар. Россия буенча 8 җиңүчесенең берсе дип Абдуллин районына Абдрахман авылы кызы Светлана Каримова танылды. Укытучысы Ләйлә Каримова. Шулай ук призерлар булган Яңа Якуб, Яңа Султангыл, Чаганлы һәм Бакай мәктәбе укучылары һәм аларның укытучылары бүләкләнде. Җиңүчеләрне Оренбург өлкәсе татарларының мөхтәрият җитәкчесе Илдус Дәүләтов котлады. Аларга инде тагын да уңышлар, ел сайын барып Казанга беренче алып кайтырга булсын. Бездә татар теле һәм әдәбияты дәресе кызганычка каршы быел бер генә сәгать калды. Экономияле сәбәпле безнең мәктәбебезне 5 көн уку атнасына калдырып, шуны иң беренче безнең шуның аркасында инде татар телләрен кыскарттылар. Менә шуның өчен бер генә сәгать калды һәм шуңа да карамастан инде без татар телен өйрәнәбез, әдәбиятын ярты сәгать татар телен укыйбыз.
4 saat edebiyatını okuyuz. Мен анда кырагышы әдәбият, чөнки анда бик күп кызык әсәрләр укырга ярый. Абдулин районында 2 ел эчендә 5 мәктәп ябылды. Шуларның 3-се татар авылларында. Шулай да укытучылар бирешми. Менә безнең мәктәбебезнең ябылуына 3 ел булып 4нче ел инде башка мәктәптә эшлибез. Шуаш мәктәбендә эшлибез. Бездә инде татар теле бөтенләй укытылмый. 2 сәгать түгәрәк. Шул түгәрәкләрдә без балаларны татарча сөйләшергә, әдәбиятны өйрәнергә, гореф-гадәтләрне сакларга ярдәм итәбез. Шуның буенча зур эшләр алып барабыз. Безнең үзебезнең фольклор коллективыбыз эшләп килә. Менә 4нче ел инде без этнографик фестиваль Салават күпре дигәндә 3 ел рәттән 1нче урын алып кайттык. Biz odnasına 2 тапкыр түгәрәккә йөрибез, анда төрле шигырьләр ятлыйбыз, әсәрләр укыйбыз. Олимпиадага әзерләнгәндә татар әдәбиятын мин өйдә укыйм, грамматика буенча миңа әнием ярдәм итә. Северный районында Бакая авылы татар теле укытылган бердән-бер урта мәктәп. Мәктәптә була торган дәреслектәр генә җитеп бетми, шуңа күрә укытучым белән өстәмә рәвештә дә әсәрләнәбез. Укытучым миңа бик ярдәм итә, һәм әниятиләрем дә мине гел ярдәм белән булышып торалар. Мин аларга да бик рәхмәтле. Үземнең татар кызым булуым белән дә бик горурланам. Айгөл безнең 11нче сыйныфта бит инде. Анда атнасына 1 сәгать берилә инде. Менә 5нче, 6нчы, 7нче сыйныфларда 2 сәгать. Һәм алар да әле безнең элективный гына булып баралар. Анарга инде бик борчылабыз. Шулай да үзебезнең эшебезне үтәргә тырышабыз, башкарабыз, татар телен онытмаска, аның гореф-гадәтләрен шулай ук дәвам итәргә тырышабыз инде. Казанда узган төбәгара олимпиадада җиңүче укучылар һәм аларның укытучылары белән таныштыруны киләсе тапшыруларда да дәвам иттербез. Оренбург өлкәсеннән Фируза Абсалямова, татарлар. Казаныбызның истәлекле урыннары һәм тарихи биналары белән таныштыруыбызны дәвам итәбез. Игътибарыгызга Тарихи ватан сәхифәсе. Ирек мәйданы Казанның тарихи үзәгендә урнашкан. Мәйдан аша төньяктан көньякка Карл Маркс һәм театр урамнары, көнбатыштан көнчыгышка Карл Маркс һәм Большая Красная урамнары уза. Мәйданга атама 1924 елның 23 сентябрендә бирелә, аңынчы ул театр мәйданы дип аталып йөртелгән. Театр мәйданы Казанда 1768 елда барлыкка килә. Шәһәрнең тарихи үзәгендә урнашкан әлеге мәйданда берничә театр бинасы төзелеп торган. Мәйданның атамасы шуннан. Мәйдан классик стильдә планлаштырылган. Тигез яклы туры почмаклы рәвешендә биналар симметрияле итеп урнаштырылган. Идел буе Болгары һәм Казан ханлыгы чорында Ирек мәйданы урынында Казан шәһәренең шиге булган. Нәкъ монда Орча капкасы урнашкан. Орча капкасы аша Казан бистәсеннән Орча кырына таба юл барган. 1552 елда Казанны басып алган вакытта Орча кырында Казан ханлыгының мөстәкыйльлеге өчен кан куйгыч сугыш булган. Егерменче гасырның башына кадәр хәзерге мәйдан урынында беренче шәһәр театры, опера һәм балет театры урынында Державин бакчасы була. Төрле вакытларда бакчада Россия империясенең дәүләт эшлеклесе Державинга һәм полководец Кутузовка куелган һәйкәлләр булган. 1951 елда бирегә Сталин һәйкәле куелган. 1 май мәйданыннан Ленин һәйкәле күчерелгән. 1954 елда театр төзелеше белән бәйле мәйдан яңадан төзекләндерелә. Яңа Ленин һәйкәле куелган.
Совет дәүрендә биредә гомум шәһәр демонстрацияләре үткәрелгән. Аннан соң да хәзердә Ирек мәйданында иң мөһим дәрәҗәле чаралар уза. Шулай ук биредә Татарстан Җөмһүрияте министрлар кабинеты, Мәдәният министрлыгы, Бөтендөнья татар конгрессы һәм тагын башка бик күп биналар урнашкан. Хөрмәтле тамашачылар, татарлар тапшыруының бүгінгі шығарылышы тамам. Алдағы көннәрдә дә очрашырга язсын. Сау булыгыз.